Болының үзәк китапханасында бүтін дүния татар конгрессының жерлі бүлікшесі президиумы отырышы узды. Шарада жерлі бүлікшенің жетекшісі Резине Шараева ішленген ішке ел йомғақлары хақында тәфсилләп сөйләде. Алда тұрған іш планнары белән таныштырды. Кеңейтілген отырыш иттіріп, өзіміздің бүтін татар мәдәнияті, татар мәғарифі белән, дин ұйышмалары белән бәйле болған ұйышмаларның әһелләрен шақырдым. Һәм алар белән алдан ук инде очрашып, планнарыбызны төзеп, һәм безнең планнарыбыз инде хәзерге вакытта татар конгрессының башкарма комитетының планына кертелгән, кайбер безнең без җибәргән планнарыбыз. Моннан тыш безнең әле бюро членнарыбыз арасында да шундый китүчеләр бар, килүчеләр бар дигән шикелле, үзебезнең бюрога яңа членнарны кабул итү турында да сөйләшәчәкбез. Бүтін дүния татар конгрессының жерлі бүлікшесі президиумы отырышында милли мәғариф алдында тұрған мәселелер көтерілді. Бүгінгі күнде мәктәп программаларынан қысқартылған татар тілі дәрісләре хақында да қысқаша фикір алышу болды. Резине Шараева бүгінгі күнде районда балалар бақшаларында, мәктәпләрде, китапханаларда, мәдәният йортларында алып барылған күркәм шаралар турында отчет ясады. Татарстанда ғына түгел, бүтін ил буйлап кең құлаш алған Ақ Қалфақ татар хатын-қызлары ұйышмасының Баулы районында алып барған іш алар қатнашында өткерілген шараларына юғары дәрежеде болуын осызықлады. Біздің район жерлігінде 20-ден артық милләт вәкілләр яшей. Олар түрлі тілдерде сөйләшәләр. Һәр милләтнең үз йолалары, үзләренең хас үзенчәлекләре бар. Бүгенге көндә туған телебезнең тарихыбызны өйрәтү, төрле милләт халыкларының дуслыгын тәэмин итү яшәүендә милли үзен формалаштыру, милли мәгариф алдында торган әһәмиятле проблемалар һәм хәл итәсе бурычларның берсе. Утырышта қатнашушылар һәр берсе яқташ язушыбыз Фәнис Яруллинның 80 йыллық юбилейін белгіләп өтүгә дә зур шаралар әзерләнүен әйтеп үттеләр. Біз инде коллектив белән дә, балалар белән дә, мәдәният йорты белән берлектә, авыл советы белән берлектә инде шушы эшне тагын да тирәнтен дәвам итергә һәм инде 80 яшьлек юбилейен дә зурдан итеп үткәреп, үзебезнең авыл эшендә генә түгел инде бу, шулай ук читтән кунаклар да булыр дип өметләнеп торабыз инде. Отчет докладын тыңлап, тәкъдимнәр алышканнан соң район башкарма комитетының социаль сораулар буенча урын басары Илмира Хуснуллина үз фикерен жеткерде. Бик зур рәхмәт сезгә, безне зикерзәнне. Бик зур эш алып барасыз безнең районда, безнең татар конгрессы бик нәтиҗәле эшләр, мәктәпләр белән дә, культура ниләр белән дә үткәрәләр. Безнең бөтен яшьләр белән дә, бәлки безнең быел 18-нче елга тагын бер зур эш, ул безнең Фәнис Яруллинның юбилеен үткәрергә, бергәләп зурлап үткәрергә. Аңа да планлаштырырга кирәк, организацион комитетының заседаниесен үткәреп, тагын конкретно уже безнең планыбыз бар, район планы бар, тагын ничек үткәрәбез, кемне чакырабыз дип, теге зурлап үткәрәсе кирәк инде. Аны тагын бергәләшеп, нитеп сөйләшербез әле. Бүтін дүния татар конгрессының жерлі бүлікшесі әғзәләре фикір алышу үшін тиздән тағын ұшырашырға сөз қойышып таралаштылар. Индира Сайфуллина, Айдар Ғарафетдинов, Баулы телевинесі.